Кайынлы авылы безнең авылга ташлы авылына күрше авыл, Зәя шагына, Зәйнең сул як ярында Кайынлы авылы, уң якырында Ташлык авылы, безнең авылдан күренеп тора аның һәрбер йорты. Билгеле, бу авылдан Габдулхан агайдан башка да кешеләр күп чыккан, атаклы кешеләр чыккан. Әмма ләкин ни кызганыч, мин Габдулхан абзыйны соңрак белә башладым. Менә нинди зур кеше чыккан, нинди зур галим, Мәскәүнең МГИМО иң атаклы югары уку йортынан дипломатлар әзерли торган югары уку йортында эшләгән кеше, шуны тәмамлаган кеше. Нишләптер безнең күз алдында булмаган. Ул аның артык тыйнаклыгыннан да килгәндер бәлки. Татарстанларны беләләр иде, хөрмәт итәләр иде. Ул бит Татарстан фәннәр академиясенең шәрәфле академигы да, бик зур галим. Аны һәр вакыт конференцияларга чакыралар иде. Габдулхан агай турында мин иң беренче мәртәбә нәкъ менә Кайынлы авылында ишеттем. Кайынлы авылында минем классташым Рәшит Маликов яши. Мин аларга баргач, аның әнисе Мәгайшә апа, ул 50 елдан артык мәктәптә укыткан бик тә атаклы укытучы. Бер заманда миннән сорап куйды. Менә син инде галимнәр тирәсендә чуаласың, аралашасың. Синең Габдулхан Ахтамҗан дигән кешене ишеткәнең бармы? Мәйтәм ишеткәнем бар, әмма ләкин күргәнем юк. Ул бит миндә укыды ди, Кайынлы авылында. Мин шак катып киттем. Мәйтәм инде Кайынлы авылында укып мин аны белмим икән. Һәм Казанга килгәч, бер конференция вакытында Габдулхан абзый килгән иде, анда чакырганнар иде аны. Мин аны сорап куйдым. Габдулхан абзый, сез Кайынлы авылын беләсезме? Разил, нишләп белмәскә ди. Мин бит ул авылда үземнең яшьлегемне үткәрдем. Сугыш елларында мин анда яшәдем. Мин анда мәктәптә укыдым ди. Беренче университетларым минем шул Кайынлы авылында булды ди. Әле мин хәзер дә үземнең укытучым Мәгайшә апаны хәтерлим ди. Һәм ул шул хәтле матур итеп истәлекләр сөйләп китте. Мин хәтта сорап аннан шушы Кайынлы авылында яшәгән чоры турында истәлек яздыртырдым. Һәм аны китапта бастырып та чыгардык. Кайынлы авыл турында без китап чыгардык. Һәм ул китапта Габдулхан абзыйның Кайынлы авылы чоры турында бик тә тәфсилләп язган истәлеге бар. Һәм ул хәтта шуларны хәтерли. Миңа ди Мәгайшә апа шунда башлангыч мәктәптә укыган вакытта Идрис Туктарның хикәяләр китабын бүләк иткән иде. Мин аны әле бүген дә саклыйм ди. Менә бит ничә еллар үткән инде, 60-70-80 ел узган, әмма ләкин ул барысын да хәтерли. Мәле әйткәнемчә китапның исеменә хәтерли. Габдулхан абзый галим булып кына түгел, милләт первар галим буларак минем күңелгә бик якын. Чөнки ул МГИМОда укытса да, ул бит әйткәнемчә дипломатлар әзерли торган бик тә дәрәҗәле югары уку йорты. Бер кайчанда Татарстанны онытмады. Югыйсә ул халыкара дәрәҗәдәге югары уку йорты Татарстанны, татар халкын онытмады. Ул һәр елны институтка студентлар кабул итәр алдыннан Татарстан җитәкчелегенә хәбәр сала иде. Менә без яңа студентлар кабул итәчәкбез, Татарстаннан ким дигәндә 3-4-5 кеше тәкъдим итегез дип. Һәм Татарстан җитәкчелеге моннан иң төпле, иң әзерлекле абитуриентларны әзерләп, ул институтка укыр өчен тәкъдим итә иде. Бу яктан караганда ул Татарстан өчен, татар халкы өчен, гомумән Россия өчен дипломатлар әзерләүдә, милли дипломатлар әзерләүдә бик зур өлеш кертте. Аннан соң аның бөтенебезнең дә хәтерендә калырга тиешле бер бик зур эше бар. Ул да булса Муса Җәлилнең батырлыгын, аның истәлеген бөтен дөньяга таныту өлкәсендә ул бик зур эшләде. Габдулхан ага ул алман телен, немец телен бик тә яхшы белә торган кеше. Алман халкының, Алман Республикасының дәүләтенең тарихын гаҗәеп яхшы белә. Андагы сәяси хәлләрне яхшы белә. Аның фәнни эшләре менә шушы Алмания дәүләтенә, алман халкына багышланган. Шуңа күрә ул бик тә тиз уртак тел таба ала иде. Алманиядагы җитәкчелек белән дә, галимнәр белән дә иде. Ул анда берничә мәртәбә барып та кайтты, Берлинга да. Муса Җәлилнең һәм аның көрәшчеләренең биографияларын, анда кылган гамәлләрен күргән, кичкән, кичергән газапларын өйрәнде. Һәм аның тырышлыгы белән, һәм Татарстан җитәкчелегенең тырышлыгы белән Берлин каласында, Моабит төрмәсендә һәм Плетенцей төрмәсендә аның истәлегенә багышланган такталар, күргәзмәләр, мемориал такталар куелды. Һәм һәр елны Плетенцейдә һәм Моабитта
Муса Җәлилне искә алу проблемасында, кирәклегендә иң беренчеләрдән булып Габдулхан ага Ахтамҗан күтәреп чыккан иде. Һәм ул күтәреп чыгып, менә ул истәлек таклаулар, мәгълүмати анда информацион почмаклар эшләү белән генә шөгыльләнмәде. Ул Муса Җәлилгә багышланган китап та язып чыгарды. Һәм бу китап татар телендә дә, рус телендә дә басылып, үзенең укучыларын бик тиз арада тапты. Мен аны кеше буларак та, галим буларак та бик тә якын күрәм, хөрмәт итәм. Беренчедән якташ буларак, икенчедән әйткәнемчә милләтпәрвәр кеше буларак. Вафатына берничә ай каларак ул бик еш шалтырата башлады. Элек тә без аның белән сирәк-мирәк хәбәрләшеп тора идек, әмма ләкин вафатына күпмедер вакыт калгач, ул бу аралашуны кирәксенә башлады кебек. Һәм бер шалтыратуында ул миңа булай дип әйтте: "Разил туганым, мин инде шактый фәнни хезмәтләр яздым, кешеләр турында да яздым, Җәлил турында да яздым, әмма ләкин минем үзем турында әле моңа хәтле тәфсилле итеп язганым булмады. Менә мин шундый китапны әзерләдем, кулъязманы әзерләдем. Шуны тиз арада бастырып чыгарырга ярдәм итмәссең микән? Чөнки сизеп торам, минем гомерем инде бетеп бара, күп гомерем күп калмаган. Минем шушы китабымны күреп, аны туганнарыма, якын кешеләремә өләшәсем, таратасым килә, аның презентациясын үткәрәсем килә" дигән иде. Һәм ул кулъязмасын җибәрде электрон вариантын. Мин инде тиз арада спонсор табарга тырыштым, ярдәм итәргә тырыштым, басмаханәләр белән сөйләштем һәм без бер ай эчендә Татарстан Милли китапханәсенең ярдәме белән бу китапны бастырып чыгардык. Ул китап "Познание, судьба моя" дип атала. Ул аны бик тә кадерләп кабул итте, бик тә аңа сөенде, шул хәтле аңа кат-кат шалтыратты һәм аны үзенең туганнарына да, дусларына да һәм бигрәк тә хезмәттәшләренә дә күпләп таратты. МГИМОда һәм аның презентациясе дә булды. Бүген көндә МГИМОда Габдулхан Ахтамҗанга багышланган махсус анда оешма да төзелде. Аның исеме анда дәрәҗәдә. Ул бик анда озак еллар, дистәләгән еллар укыткан кеше, укыган да һәм укыткан кеше дә. Әмма мин шаккатам аның менә шушы гади бер авылдан чыгып, әнисе бит Каенлы авылыннан инде Мәскәүгә килеп, Мәскәүдә укып һәм югалып калмыйча шушы дәрәҗәгә ирешүе һәм Россиягә гына түгел, иң беренче чиратта татар халкына хезмәт итәргә тырышуы ул миндә саклану хисләре уята. Безнең галимнәребез бик күп, алар һәммәсе дә фәнгә эшли, әмма ләкин фәнгә генә эшләү җитми торгандыр инде. Шын шәхес булыр өчен, шәхес һәм галим булыр өчен иң беренче чиратта билгеле зур галим булырга кирәк, фәнгә хезмәт итәргә тиеш һәм фән аша шушы фәннең мөмкинлекләре аша үзеңнең халкыңга, үзеңнең туган җиреңә хезмәт итәргә кирәк. Менә бу яктан караганда ул башка галимнәргә дә үрнәк алырлык зур бөек галим дә һәм шәхес дә. Мин дә әйтеп үттем, Татарстанда ул бик тә зур хөрмәткә лайык булды. Фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы булды, академик әйткәнемчә. Аның турында хәзер без сөйлибез дә, әмма ләкин аны туган ягында гына түгел, менә аның яшәгән җирендә, эшләгән җирендә, Мәскәүдә дә аны бик тә хөрмәт итәләр. Институтында гына түгел, гомумән Мәскәү татарлары аны һәр вакытта үзләренең арасына чакыралар иде, үзләре янына чакыралар иде, аны аралашалар иде. Һәм бүгенге көндә дә инде вафатыннан соң да аңа бу хөрмәт һич кенә кимемәде, киресенчә артты да кебек. Әле менә күптән түгел генә Мәскәү татарларының штабы бар, атаклы штабы. Без аның эшен һәр вакыт интернеттан күзәтеп барабыз. Алар бик тә актив эшлиләр. Алар Габдулхан Ахтамҗанның искә алу кичәсе үткәрделәр. Һәм бу кичәнең мин язмасын карадым. Һәм ул язмадан күренгәнчә, әйткәнемчә, Габдулхан агага инде киләчәктә үрнәк булырлык яшьләр үсеп килә. Мәскәүдә яшьләр, Мәскәү татарлары штабының минем күңелгә иң якын булган бер өлеше бар, ул да булса яшьләр белән актив эшләү. Әгәр дә без милләтебезнең киләчәге турында уйлыйбыз икән, бу һичшиксез иң беренче чиратта без яшьләргә игътибар итәргә тиешбез. Яшьләрнең менә һәм өлкәннәрнең Габдулхан ага турында шундый хөрмәт белән сөйләве, аны искә алуы, әйткәнемчә, бу безнең милләтне бизи торган бер бик матур күренеш.